Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ва табиихим әҗмаин. 615 ел, пәйгамбәрлекнең 5 елы барганда Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәм аның сахабәләренә карата кысрыклаулар көчәеп китте. Көче, кысрыклаулар шул кадәр көчәя, ләкин пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә әле ачыктан-ачык булган аятлар иңми. Әле шушы кысрыклауларның чыгу җаен Аллаһ Тәгалә күрсәтми тора. Шушы авыр вакытларда Кәһф сүрәсе иңә. Кәһф сүрәсендә өч кыйсса бар. Беренчесе залим патшадан качкан мөэмин егетләр турында. Алар мәгарәгә кереп качалар һәм инде менә шул авыр вакытларны кичерәләр, авыр вакытларны үткәрәләр. Шушы аятләрдә, шушы кыйссада, димәк, Аллаһ Тәгалә ишарә кыла, ягъни киная белән күрсәтә, Аллаһ Раббыбыз көфер җиреннән динне саклап күчү рөхсәт ителгәне, ягъни иминрәк булган җиргә кәферлек баскан җирдән инде кәфер җиреннән имин җиргә күчү рөхсәт ителгәнлеге турында. Шуннан анда икенче кыйсса бар, бу Муса алейхиссәлам һәм инде Хизр турында. Анда инде Муса алейхиссәлам Хизр пәйгамбәргә ияреп китә һәм инде берничә әйбергә шаһит була. Мисал өчен, ул хәерчеләрнең көймәләрен тишә һәм инде аларны куган җирдән куган авылда инде җимерелергә торган стенаны ныгытып куя. Һәм инде беренче карашка бу әйберләр аңлаешлы булмаса да, соңыннан менә шушы Коръәндә аңлатыла. Хәерчеләрнең кәсепләре шушы көймә булган бәндәләрнең көймәләрен тишүенең сәбәбе, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә аңлата, аның сәбәбе шул иде ди, ул җирлектә ди залим патша бар иде ул һәм ул һәрбер ди яхшы булган корабларны көймәләрне җыя барды ди. Һәм инде Хизр шушыны тиште, тишеп инде аны ямагач көймәне, ул инде патша тарафыннан алынмый, ләкин әле ул эшкә яраклы була. Һәм шулай ук инде начар диварны ныгытып куйды, аның ди, аның астында алтыннар, хәзинәләр бар иде, ул ике ятим баланыкы иде, ул ятим балаларның әтиләре салих бәндә иде ди, ягъни изгелекле бәндә иде. Һәм кешеләр менә шушы ятимнәрнең малларын алмасын өчен Хизр менә шушыны ныгытып куйды. Ягъни шушы аятьләрдән нинди нәрсә аңлашыла соң? Вакыйгалар инде тышкы яктан гына вакыйгаларны бер вакытта да бәяләп бетереп булмый. Аның эчке бер хикмәте булырга мөмкин. Өченче кыйсса анда Зөлкәрнәйн турында. Ничек инде ул халыкларга ярдәм итте, ничек ул гадел булды, һәм инде бер халыкны алар көчкә-көчкә генә сөйләшәләр иде, ди Коръәндә әйтелгәнчә, алар инде Яэҗүҗ һәм Мәэҗүҗләрдән зарландылар. Һәм Зөлкарнәйн шушы Яэҗүҗ белән Мәэҗүҗ арасын, ягъни халыклар һәм Яэҗүҗ белән Мәэҗүҗ арасын тимер эретеп, тимер катнашмасы белән бакыр катнашмасын эретеп, стена корды. Һәм инде ул бик каты, ныклы стена булды. Бу аятлардан аңлашыла ки, җир ул Аллаһ Тәгаләнеке һәм ул аны бары кемгә теләсә шуңа бирә, ягъни хакимлекне кемгә теләсә шуңа бирә. Уңышка ирешү бары тик иман белән генә була ала. Ягъни мөмин Мөселманнар гына, Аллаһ Тәгаләне бар һәм бер дигән бәндәләр генә, кыямәт көненә ышанган бәндәләр генә ахыр чиктә уңышка ирешәчәкләр. Шушындый аятьләр иңде һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм аңлады шушы аятьләрдән, димәк, бик каты кысрыклаган кысрыклаулары сәбәпле курайшларның инде Мәккә әһелләренә инде күчеп китү рөхсәт ителгәнлеге турында. Һәм инде берен пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә билгеле иде, Асхама дигән Негус, Негус инде ул әйтүебезчә титул, шундый Эфиопия Хәбәшстанның хакиме Асхама иде, ул бик гадел, бик яхшы кеше иде, христиан насара иде һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә аның гаделлеге билгеле иде. Расуллаһ саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең рөхсәте белән 12 ир һәм 4 хатын-кыз һиҗрәт кылалар. Бу инде мөселман илендә беренче һиҗрәт дип атала. Ул Мәккә мөкәррәмәдән инде Хәбәшстанга, Эфиопиягә күченеп китү. Бу боларның инде җитәкчеләре булып Госман ибн Гаффан радиаллаһу анху булды һәм инде. Алар арасында инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның кызы Рукая да бар иде. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллам аларны инде Ибраһим гаиләсе белән чагыштырды. Мәккәлеләр, мөселманнар төнлә кораб белән китеп калалар һәм инде Мәккә мөшрикләре моның турында соң гына белеп калалар. Ләкин Хәбәшстанга барып урнашкач, күпмедер вакыттан соң Курайшлар бөтенесе ислам динен кабул иткән дигән хәбәр килеп ирешә. Һәм инде мөселманнар кире кайту юлына чыга. Эш шунда ки, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм бервакыт Кәгъбәтуллага килә һәм анда мөшрикләр җыелып утыра иде. Расуллаһ саллаллаһу алейхи вә сәлләм алар янына килде һәм Нәҗм сүрәсен укыды. Һәм Нәҗм сүрәсендә Аллаһ Тәгалә азакта кыямәт турында сөйли башлый һәм инде мөшрикләр тыңлап утыралар, алар инде йотылып, тәэсирләнеп тыңлыйлар һәм инде иң азакта Аллаһ Тәгалә бөтен кешеләргә инде әмер бирә, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылыгыз һәм аңа гына гыйбадәт кылыгыз дип. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи вә сәлләм шушы аятларны укып бетергәч, үзе сәҗдә кыла, аңа ияреп башка мөшрикләр дә сәҗдә кылалар. Һәм инде менә шушы хәбәр Эфиопиядәге мөселманнарга барып ирешә, мөшрикләр ислам динен кабул иткәндер дип, иткәннәр дип. Ләкин алар инде менә шушы сәҗдәсен кылалар э, һәм инде менә шушы мәҗлескә, шушы җыелышка килмәгән мөшрикләр аларны инде тәнкыйтьли башлагач, нигә сез э, динегездән чыктыгызмыни? Пәйгам Мөхәммәднең диненә иярдегезмени? Мөхәммәднең Раббысына сәҗдә кыласызмыни? дип тәнкыйтьли башлагач, алар әйттеләр, Юк, ди. Ягъни алар алдадылар, үзләрен акларга тырышып, Юк, Мөхәммәд безнең илаһларыбызны алар ди югарыда оча торган кошлар, аларга сәҗдә кылырга кирәк дип әйтте һәм сәҗдә кылды ди. Без дә исә аның артыннан сәҗдә кылдык ди. Бу инде Ышанычлы булган пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмне ялганга чыгарган, Аллаһ Тәгаләнең аятләрен ялганга чыгарган бәндәләр өчен инде бу гаҗәп хәл түгел иде. Аларга мондый алдау ул бер нәрсә дә түгел иде. Һәм инде менә шу Эфиопиядәге кешеләр, сәхабәләр инде әкренләп-әкренләп кайта башлыйлар, ләкин кайтып җиткәндә билгеле була, аларга каты эзәрлекләүләр тагы да көчәйгәне. Һәм инде кайберсе кайтып кайтып җитмичә кире борыла. Ә кайберәүләре исә Абруйлы мәккәлеләрнең ярдәмен сорап, инде алардан ярдәм сорадылар һәм аларның җитәкчелеге астында Мәккәгә керделәр. Болар инде кайтып җитәләр Шәвәл аенда. Шуннан соң 83 ир һәм инде 18 хатын-кыз Эфиопиягә, Хәбәшстанга икенче тапкыр һиҗрәт кылалар. Ләкин инде бу һиҗрәт кылу авыррак шартларда үтә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән инде Аллаһ Тәгалә аларга җиңеләйтә һәм алар исән-имин янәдән Хәбәшстанга барып җитәләр. Курайшлар Хәбәшиләр янына ул вакытта әле диндә булмаган Гамр ибн әл-Гас һәм Габдулла ибн Рабигаларны җибәрәләр. Гамр ибн әл-Гас ул бик каты сәяси була. Ул бик акыллы кеше була. Һәм инде аларны бүләкләр белән җибәрәләр. Болар менә шы Негусның епископлары янына керәләр, алар белән сөйләшкәч, тегеләре дә инде ризалашалар, Курай, менә шушы Мәккә мөселманнарын кире Мәккәгә куырга кирәклеге турында. Һәм инде Негус янына ук барып керәләр. Негус исә аларны кабул итә, шушы Гамр ибн әл-Гас һәм инде Габдулла ибн Рабига кыйммәтле-кыйммәтле бүләкләрен өләшеп чыккач, әйтәләр, безнең сезнең илегездә Безнең арабыздан киткән кардәшләребез, ди, яшәү урыны тапкан. Алар, ди, безнең диннән чыктылар, ләкин синең дә динеңне кабул итмәделәр. Алар безнең динебезне хурладылар, алар безнең ата-бабаларыбызны адашкан дип атадылар һәм инде безнең сыннарга гыйбадәт кылмыйлар. Шул ук вакытта алар сезнекенә, сезнең дә диндә түгел, ди. Шулай булгач, безгә аларны кайтар, ди. Бу вакытта инде Негусның епископлары, әйе, әйе, алар дөрес сөйлиләр дип инде тәкрарлап торалар. Һәм әйтүебезчә, Негус ул бик каты гадел кеше иде, бөтен мөселманнарны чакырып китерде һәм инде сорады алардан, нинди ул сезнең дин, ди. Сез үзегезнең халкыгызның динегездән дә ваз кичкәнсез, минем дә динне кабул итмәгәнсез, ди. Һәм инде Бөтенесе исеменнән Җәгъфәр ибн Әби Талиб сөйләргә чыга. Җәгъфәр ул Гали радыяллаһу анһуның абыйсы була, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең ике туган энесе була. Җәгъфәр чыга, Әй, патша, ди, без харам ашый идек, харам эчә идек. Без, ди, үләксәләр ашый идек, без бер-беребезне үтерә идек, без бозыклыклар кылып яши идек. Безгә риба балын ашау бернинди дә шик тә, бернинди дә кыенлык та тудырмый иде, ди. Һәм безнең арабыздан, шушылай итеп яшәп ятканда, безнең арабыздан үзенең тугрылыгы белән билгеле булган Мухаммад алейһиссәламне Аллаһ Тәгалә, ди, пәйгамбәр итеп сайлады. Һәм ул безгә бары тик бер Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылырга, туганлык җепләрен ныгытырга кушты, ди, һәм менә шу үләксәләрне ашамаска кушты. Шушы әйберләр белән чыккач, шушы әйберләрне без аннан кабул иткәч, динне кабул иткәч, безнең кардәшләребез, безнең туганнарыбыз, безнең милләттәшләребез безне кысрыклый башладылар, без аларның диненнән чыгу сәбәпле, ди. Һәм инде Негус әйтә, ә ул алып килгән берәр нәрсәне миңа укый аласыңмы, ди. Ягъни Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә иңгән берәр нәрсәне укып китә аласыңмы, ди. Һәм инде Җәгъфәр Мәрьям сүрәсенең баштагы аятларын укый. Мәрьям сүрәсенең баштагы аятларында Яхья галәйһиссәламның туу тарихы турында языла. Бу аятларны тыңлаганда Негусның күзеннән яшьләр килә һәм хәтта аның яшьләре сакалларын җүшләтә. Аның тирәсендә утырган бөтен епископлар да елыйлар һәм инде әйтә, бу, ди, ягъни Коръән һәм инде безнең китабыбыз, ди, аның чыганагы бердер, ди. Ул Аллаһ Тәгаләдән, ди. Шуңа да, ди, сез минем илемдә рәхәтләнеп яши аласыз, сез минем илемдә иминлектә булырсыз, ди. Шушы җыелыштан инде Гамр ибн әл-Гас һәм Габдулла ибн Рабига чыгалар һәм Гамр әйтә, Аллаһ белән ант итәм, ди, мин иртәгә шундый эш эшләячәкмен, ди, аларны бу идән, бу илдән куып чыгарачаклар, ди. Габдулла әйтә, бәлки кирәкмидер, ди. Ләкин Гамр әйтә, иртәгәсе көн җитсен, мин янәдән керәм, ди. Икенче көнне исә Гамр ибн әл-Гас янәдән керә Асхама янына һәм инде әйтә, алар, ди, шушы безнең Якташларыбыз, безнең инде кардәшләребез Гайсә галәйһиссәлам турында ниндидер бер начар әйбер сөйлиләр, ди. Негус янәдән бөтен епископларын җыя һәм инде бөтен мөселманнарны чакырып кертә. Һәм инде мөселманнар исеменнән янәдән Җәгъфәр җавап бирергә чыга. Һәм Әсхама сорый Гайсә алейһиссәлам турында. Мөселманнар инде бер сүзгә киләләр, ни генә булса да дөреслеген сөйләргә дип. Һәм инде Җәгъфәр ибн Әби Талиб әйтә, без ди ышанабыз ди Гайсә галәйһиссәламнең Аллаһ Тәгаләнең илчесе икәнлегенә ди. Ул ди расул ди. Һәм инде бу вакыт шушы әйберләрне тыңлап бетергәч, Асхама әйтте, Валлаһи, ди, Аллаһ белән ант итәм, ди, ул нәкъ шундый кеше, ди. Ягъни ул Аллаһның улы да түгел, Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә белән тиңдәш тә түгел, ди, ул бары тик Аллаһның илчесе, ди. Үлүче булган зат, ди. Ул дөрес аңлау, ди, менә шулай булырга тиеш, ди. Һәм инде епископлары бу вакытта мыркылдый башладылар, ягъни ризасызлыкларын белдерә башладылар. Соңыннан Мәрьям сүрәсеннән Гайсә алейһиссәламның уку тарихын, соңыннан Мәрьям сүрәсен янәдән Әбү Талиб, Җәгъфәр ибн Әби Талиб укып китә. Монда инде Гайсә алейһиссәламның туу тарихы турында сөйләнә. Бу аятләрне ишеткәндә янәдән Негусның күзенә яшьләр тулды, аның яшьләре сакалын чылатты һәм ул инде әйтте, Шушы Курайшларга, Гамр ибн әл-Гаска һәм инде Габдулла ибн Рабигага бүләкләрен кайтарып, Китегез безнең илдән, ди, дөреслектә мин сезнең бүләкләрегезгә мохтаҗ түгел, Аллаһ Тәгалә миңа, ди, бөтенесен җитерлек итеп бирде, ди. Ә бу бәндәләргә килгәндә, ди, алар минем илемдә имин булырлар, дип, шушыларны хурлык белән куып чыгарды. Мәккә мөшрикләре аңладылар, аларның тәэсире бары тик Мәккә җирлегендә генә икәнен. Мәккәдән чыккач, аларның инде көче беткәнен, ягъни аларны башка җирдә тыңламаганлыкларын. Мәккә мөшрикләре Ислам динен, ислам дине дәгъватын туктатуның ике ысулын күрделәр. Беренче ысул ул яки Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе баш тарта шушы дәгъватыннан, ягъни мин өндәмим ди башлый. Яки икенчесе аны үтерү. Аны үтерү мөмкин түгел, чөнки Абу Талиб әле ул вакытта исән, Абу Талиб инде ул Мәккә җирендә иң хөрмәтле кеше, шуңа да инде аны үтереп булмый. Шуннан инде. Мөшрикләр Әбу Талибка килеп карыйлар, делегация булып. Һәм аңа яныйлар. Син ди, энеңне туктатмасаң, без аны үтерәчәкбез ди. Әбу Талибның күңеленә шик керә, чөнки инде ул картаеп килгән була. Инде ул пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламне яклый алмам ди. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламне чакырып китерә. Әй ди, улым ди, Син күрәсең, мин бөтен гарәпләргә каршы тора алмам, бәлки сиңа баш тартыргадыр шушы эшеңнән, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Абу Талиб аңа бүтән ярдәм итә алмый дип уйлый һәм инде аның күзенә яшь тула һәм ул әйтә, Аллаһ белән ант итәм, ди, әгәр минем бер кулыма кояшны куйсалар, икенче кулыма айны куйсалар, ягъни бөтен әйберне миңа биреп бетерсәләр, ди, һәм миңа, ди, шушы дәгъват эшеннән, дингә өндәү эшеннән баш тартырга кушсалар, мин, ди, әлбәттә, кабул итмәс идем мондый бүләкләрне, ди. Һәм инде чыгып китә. Шунда инде Әбу Талиб аны туктата, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә эндәшә һәм әйтә, «Э, син ди динеңдә, син үзеңнең эшеңдә нык бул, мин сиңа ди үлгәнче ярдәм итермен ди. Ләкин Мәккә мөшрикләре моның белән генә бирешмиләр. Алар янәдән бер егетне алып килде, алып киләләр. Ул Әл-Валид ибн Әл-Мугираның улы иде. Ул инде иң яхшы яшь егетләрдән иде, көчле, акыллы һәм алар шушыны җитәкләп алып килделәр һәм Әбу Талибка икенче тапкыр мөрәҗәгать иттеләр. Менә Әбу Талиб ди, безнең улларыбызның иң әйбәт улы ди. Без аны сиңа бирәбез, ул сиңа хезмәт итсен, син аны ничек телисең, шулай итеп куллан. Ә син безгә ди Мөхәммәдне кулларыбызга бир ди. Һәм Әбу Талибның мондый сүзләргә ачуы килде. Субханалла ди, нинди начар э, нинди начар тәкъдим белән килдегез сез. Мин сезнең улыгызны үстереп бирергә тиешмен, ә сез минем улымны алып үтерергә тиешсезме ди. Мин сездән әлбәттә кабул итмим мондый тәкъдимне, китегез моннан дип куып чыгарды Әбу Талиб шушы килгән бәндәләрне. Мондый әйберләрнең инде нәтиҗәсе булып кысрыклауларның көчәюе тора. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның үзен бик каты кысрыклый башладылар. Мисаллар китереп китергә була. Э, мисал өчен Гутайба ибн Әбу Лахаб, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның ике туган энесе. Бер вакыт килә һәм әйтә: "Мин Вән нәҗми изә һәвәгә дә ышанмыйм ди, сумма дана фәтәдәлләгә дә ышанмыйм ди. Ягъни шушы иңгән Нәҗм сүрәсенә дә ышанмыйм, гомумән бөтен Коръәнгә дә ышанмыйм ди. Һәм инде ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның күлмәген ертә һәм инде аның э, җилтерәтеп тотып битенә төкерә. Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллам әлбәттә инде буш калдырмый, ул әйтә, сине ди Аллаһ Аллаһы Тәгаләнең этләренең бер эте һәлак итсен ди. Һәм күп тә үтми, караван белән барган җиргә, Шам җирләренә барганда, шушы караванда инде Гутайба ибн Әби Ләхаб та була. Шушы караван тирәсендә бер арыслан барлыкка килә. Гутайба шушы арысланны күрү белән әйтә, минем кардәшем, ягъни Мухаммад алейхиссәлам, Мәккәдә булса да ди, мине үтерде ди. Бу аның каргышының нәтиҗәседер ди. Һәм инде кешеләр билгеле сакларга тырышалар, ләкин ничек саклап була, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире җитсә. Шушы ди бөтен кешеләр арасына үтеп, арыслан шушы Гутайбаның башын кабып йотты ди һәм аны шулай итеп һәлак итте ди. Икенче бер мисал итеп Әбу Җәһелне китерергә була. Бер вакыт мөшрикләр янында ул әйтте, Мөхәммәд ди безне бик каты мыскыл итте. Аллаһ белән ант итәм, әгәр дә ул монда ди, ягъни Кәгъбәтуллага килеп, тагын бер кат ди сәҗдә кылса, мин ди иң зур ташны алачакмын һәм аның башын бәреп ярып үтерәчәкмен ди. Соңыннан сез ди нишләсәгез дә нишләгез, мине ди теләсәгез бирегез аның туганнарына, ягъни миңа да кыйсас кылсыннар, мине дә үтерсеннәр, миңа барыбер ди. Ләкин мин э, инде нокта куям бу эшенә аның ди. Билгеле инде мөшрикләр әйтә, юк ди, Әбу Җаһл, без сине ди беркемгә дә бирмибез, без сине сакларбыз ди. Һәм шушындый начар әйберне ниятләделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәлам бер көнне килеп, мәчеттә инде намаз укый башлагач, сәҗдәгә башын инде җиргә тигергәч, сәҗдәгә киткәч, Әбу Җәһел иң зур ташны алды, зур ташны көчкә генә күтәреп алып килде һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламгә таба юнәлде. Ләкин кисәк кенә ташны кырыйга ташлады һәм инде кулларын болгый-болгый кире артка йөгерде. Аның бите үзгәргән иде, аның битендә курку иде. Һәм аннан сорадылар, нәрсә булды сиңа, ди, Барган җиреңнән кире курка-курка качтың, ди. Әбу Җәһел әйтә, минем каршымда, ди, андый зурлыктагы минем дөяне күргән юк, ие, шундый зур бер дөя барлыкка килде, ди. Әгәр ул мине, ди, кабып йотырга теләде, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм сәхабәләренә аңлата, бу Җәбраил галәйһиссәлам иде ди, әгәр дә Әбу Җәһел миңа тагы да якынайган булса, әлбәттә ул аны ди ерткалап ташлар иде ди. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмне мөшрикләр Кәгъбәтулла тирәсендә әйләндереп алалар һәм инде аны сукмакчы була башлыйлар, кыйнамакчы булалар. Шушы әйберләрне күргән Әбу Бәкер йөгереп килә, бөтенесенең кулларын ала, Нишлисез сез, ди. Раббым Аллаһ дигән өчен сез, ди, кешене үтересезме, ди. Һәм инде мөшрикләр бөтенесе Әбу Бәкер радиаллаһу анһуга борылдылар һәм аны кыйнадылар. Шулкадәр кыйнадылар ки, хәтта аның бернинди тере исән җирдә, күгәрмәгән җирдә калмады. Аның, ди, чәченә кагылсаң, чәчләре коела иде, ди. Шушындый мисаллар кысрыклауларның көчәюенә. Алтынчы, ләкин алтынчы пәйгамбәрлек елында, бу инде 616 нчы ел безнең милади календарь буенча караганда, бер шушындый өмет чаткысы барлыкка килде. Әбу Җәһел чираттагы тапкыр пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламгә янады. Һәм инде бер таш алып аның битенә сукты. Расуллаһ саллаллаһу алейхи вәссәламнең каны китте. Һәм инде шушы хәлләрне бер хатын күрә һәм ауга чыккан Хәмзә ибн Габдул-Мутталиб янына йөгерә. Хәмзә пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламнең абыйсы була, әтисенең энесе, һәм инде икенче яклап әле ул пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламнең сөт туганы да була. Ягъни аны ике шушындый җепләр бәйләп тора. Хәмзәгә барып әйтә, Әбу Җәһел синең ди энекәшеңне сукты ди. Хәмзә ул иң көчле кешеләрдән була, иң көчле мәккәлеләрдән була, иң мәртәбәле кешеләрдән була. Хәмзә инде угын аскан көе генә кайта һәм инде Әбу Җәһел инде мактанып торганда, мин ди Мөхәммәднең башына суктым таш белән, аннан кан китте дип торганда, син нәрсә эшләдең? Минем энемне ди, мин аның динендә була торып, минем энемне рәнҗеттеңмени дип, Әбу Җәһелгә Угы Әбу Җәһелгә инде җәясе белән китереп сукты, Әбу Җәһелнең үзенең авызыннан каннар китте. Менә шушы бер сүз. Башта ул энесенең менә шушы рәнҗетүләренә каршы торып, мин аның динендә дип әйтте. Энесен яклар өчен генә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламне яклар өчен генә ул әйтте моны. Ләкин Аллаһ Тәгалә аның йөрәген шушы ислам дине өчен ачты. Һәм инде менә шундый Күркәм, көчле кешенең, гайрәтле кешенең ислам динен кабул итүе, әлбәттә, ул бик яхшы тәэсир итте. Мөселманнар бик сөенделәр. Өч көн дә үтми, тагын бер шушындый бик дәрәҗәле, инде Хәмзәдән дә яхшырак булган бер кеше тагын ислам динен кабул итә. Ул да булса Гомәр ибн әл-Хаттаб радияллаһу анһу. Тирмизида Ибн Габбастан һәм Әнәс радияллаһу анһумалардан китерелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең болай дип дога кылганы: Әй Аллаһ, ислам динен яки Гомәр, яки Әбу Җәһел белән ныгытсаң иде дип дога кылганы. Я Аллаһ, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм өстәп куя, кайсысы сиңа сөеклерәк, шуның белән ди динне ныгытсаң иде ди. Һәм Гомәр радияллаһу анһуның дингә килүе кисәк кенә булмый. Ул акрынлап-акрынлап була. Гомәр радияллаһу анһу бик гайрәтле, кызып китүчән, физик яктан да, рухи яктан да бик көчле кеше була. Ул инде мөселманнарга каршы каты сугышкан була, ул аларны эзәрлекләгән була, ул аларны суккан була, яфалаган була. Ләкин шул ук вакытта аның анда бер гаҗәпләнү хисе барлыкка килә. Ничек, ди, карагыз, ди, шушы, шушы кадәр, ди, эзәрлекләүләргә дә каршы торалар шушы бик аз гына булган мөселманнар, ди. Ләкин Гомәр радияллаһу анху шушы әйберләрне артык уйламаска тырышып, инде ул хәмер белән шушыны томалап куя торган була. Көннәрнең бер көнендә ул өендә кунмый, бара Кәгъбәтуллага. Төнлә, төнге сәгатьтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм намаз укый, намазда ул Хакка сүрәсен укый. Һәм инде Пәйгамбәр шушы Гомәр радияллаһу анху Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Коръән укыганын ишетә һәм әйтә: Субханалла, ди, бу бит чынлап та, ди, курайшитлар әйткәнчә шагыйрь бит бу, ди, бик оста укый, ничек матур моның сүзләре, ди. Һәм шунда ук аять, Аллаһның рәхмәте белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы аятларны укый: Иннәһу лакаулу расулин карим, ва ма хуа бикаули шаир, калилан ма туъминун, ди. Дөреслектә бу Коръән, ди, хөрмәтле булган илчедән булган илченең сүзләре, ди. Ягъни Җәбраил галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ирештерде. Аллаһ Раббыбыз шушы аятләрдә әйтә, ул ди шагыйрь сүзе түгел ди, бик аз сез ышанасыз ди. Гомәр радиаллаһу анху үзеннән генә, эченнән генә уйлап куя, бу бит ди сихерче ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм башка аятларын укый, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва ла биқаули кахин, қалилан ма тазаккарун, танзилун мин раббил аламин. Бу сихерче сүзе түгел ди Аллаһ Тәгалә бу сүрәдә. Бик аз сез зикер итәсез, Аллаһ Тәгаләне искә төшерәсез ди. Ул ди галәмнәрнең Раббысыннан иңгән Коръәндер ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Валау тақаввала алейна бa'дал ақавил лаахазна минху бил ямин, сумма лақатa'на минху ал-ватин, фама минкум мин ахадин анху хаҗизин, ва иннаху латазкиратун وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Аллаһ Раббыбыз әйтә шушы аятларда, әгәр дә ди пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ди, безнең исеменнән, безнең исемнән үзенең сүзләрен сөйләсә, әлбәттә без аның уң кулыннан эләктереп алыр идек тә, муенындагы кан тамырын кисер идек ди. Ягъни бөтенесе дә ди Аллаһ Тәгаләнең сүзләре, Мухаммад алейхиссалам бер әйбер дә өстәми ди Аллаһ Тәгалә. Һәм ди, әгәр дә без аны ди һәлак итәргә тырышсак ди, сезнең арагыздан берәү дә аны саклап кала алмас иде ди. Дөреслектә бу Коръән тәкъва бәндәләр өчен, Аллаһ Тәгаләдән куркучы бәндәләр өчен ул искә төшерүдер ди. Һәм без беләбез сезнең арагыздан шушыны ялганга чыгаручылар турында да ди. Ул ди, кәферләргә ул кыямәт көнендә хәсрәт булачак. Ягъни Коръәнгә ышанмаганнар өчен, Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынмаган өчен инде аларга хәсрәт булачак һәм алар җәһәннәмгә керерләр ди. Аллаһ Раббыбыз әйтә, бу дөрес булган хаклык, ягъни моның хак булуында бернинди шик юк ди. Һәм ди, син ди Раббыңның бөек булган Раббыңның исемен мактап искә ал ди. Һәм Гумар радиаллаһу анһу әйтә, шушы вакытта минем күңелемә иман нуры керде ди.